Япан апа, оқығыз әлі бізге бір әкиет. Қазір Куян турында тыңлайсыңыз киләме? Өлгөрөрмөн әле. Борын заманда Кара урман ішінде яшәгән ди Куян баласы. Ул сикерергә, уйнарга бик яраткан. Күнүзен күңел ачкан. Атмаган таңым, тишектеп, күлмәк ыштанларны. Баш астыма өеп, куеп яткан чагым. Таң алдыннан яңлыш йоклап киткән чагым. Төшемдә дә нурлы бәйрәм көткән чагым. Зулейха давно поняла, если не ее ружье подстрелит эту белку или глухаря, найдется другой хищник, куница или лиса, кто задерет их день спустя. Тут уж я собрался с духом, вышел из листвы густой, на мостках с забытой ведьмой блещет гребень золотой. Что ж. Берсе менә укып лайк дигән проектта барлыкка килде инде. Без аны Россия каналына караганда иртәрәк башладык. Бу безнең идея, бу проектта безнең татар китап нәшриятында чыккан китаплар гына түгел, гомумән алганда Татарстан турында, татарлар турында, татар язучыларының, татар шагыйрьләренең әсәрләрен уку каралган. Без ел азагында татар китап нәшрияты бүләкләре һичшиксез һәрбер кешегә ирешәчәк дип өметләнәбез. Бәлкем сезнең җиңүчегез Америкадагы татарлар арасыннан булыр. Америкага җибәрәсезме? Америкадагы да җибәрәбез. Җиңүче андый булса, бәлки чит илдә яшәүче безнең татар милләттәшләребез, татарлар монда катнашып, үзләрен күрсәтә алырлар. Һәм һичшиксез без аларны да билгеләп үтәчәкбез. Талантлы яшь авторларыбыз бар безнең. Аларның кайсы бирләренең шигырьләрен тетрәнә укыйсың менә. Бу сайлаганы шулар исәбендә әле. Гына кылу башта кот очарлык авыр зур йөк булып тоела. Каталанган сайын ул йөк бушы, җиңеләя бара, җуела. Шулай итеп тырыша торгач бер көн сизелми дә башлый авыр. Акция белән нинди авторларның бүген сорау белән кабул ителә торган икәнлеген, кемнәрнең укыла торган икәнлеген безнең катнашчыларыбыз хәл итә инде. Менә мин